Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ. الحمد لله الذي جعل الصلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يؤرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Бер хәзрәтне телефонный списоклар була бит инде. Телефонда. Бер хәзрәтне, хәзрәт бит инде, башлана Х хәрефенә, бетә Т хәрефенә. Әй, ХТ дип яздым. Әй, бер хәзрәтне ХТ теге. Әй, теге исемен әйтмим инде, бөтен хәзрәтләрне ХТ дип язам инде. Аннан соң белдем, ХТ икән ул Хизбут Тахрир. Әйе, Хизбут Тахрир. Һәм менә шушы Хизбут Тахрир турында теген вәгазьне укып китәм. Менә ул соңгы елларда Россиядә Хизбут Тахрир Әл-Ислами, Ислам азатлык партиясе дип аталган дини хәрәкәт тарала башлады. Башлады дип дигәндә, инде таралып бара инде ул күптәннән. Бу дини төркемнең юлы гасырлар дәвамында илебез җирендә яшәгән мөселманнарның дини карашларына, гамәл тәҗрибәләренә туры киләме? Аларның фикерләрен кабул итә алабызмы? Бүгенге менә шушы вәгазьне шушы тема белән алып барабыз, менә укып чыгабыз. Һәм инде Хизбут-Тахрир, адашкан фирка. Аларның карашлары һәм гамәлләре турыдан-туры Коръәнгә, сөннәткә һәм мәзһәбкә каршы килә. Хизбут-Тахрир агымына нигез салучы Тәкыятдин ән-Нәбһани, ул 1909 нчы елда Филистин җирлегендә Әйе, дигәндәй, Иҗзим авылында туа. Тәкыетдин ән-Нәбһани яшьтән үк Коръәнне күңелдән өйрәнә, дини гыйлемне шушы өлкәдәге шейх-остазлардан ала, аннан соң белемен арттыру нияте белән Әл-Әзһар университетына бара укырга. 1953 нче елда Ул Иордания җирендә, җирендә, әйе, үзенең яңа җәмәгатен оештыра. Әйе, һәм җәмәгатьнең төп юнәлеше ислам халифәлеген төзүгә, аны булдыруга юнәлгән буладыр. Һәм инде, ләкин хөкүмәт тарафыннан аның карашлары Хупланмый һәм Такыятдин ән-Нәбһанины Иордания дәүләтеннән куып җибәрәләр. 1977 нче елда ул Бәйрут шәһәрендә вафат була һәм шунда күмеләдер. Һәм инде, хөрмәтле дин кардәшләрем, һәрбер дини юнәлешнең нигезе булырга тиеш. Һәм инде безнең нигезебез ул өч әйбердән гыйбарәт, Коръән, сөннәт һәм мәзһәб. Һәм Хизбут-Тахрир исә Коръәнгә, сөннәткә һәм мәзһәбкә каршы килүчеләр. Башкача әйткәндә, алар үз нәфесләренә ияреп, наданлык чокырына баткан кешеләр. Аллаһы Тәгалә Коръәндә болай диеп кисәтә, Әгәр кем дә кем туры юлны, исламны, табып та, Расүлебезгә фикере, сүзе яки гамәле белән каршы килеп, хак мөселманнар юлына сахабәләр, табигыйннар юлына иярмәсә, без аны үз теләгән юлдан, үзе теләгән юлдан җибәрербез, җәһәннәмгә кертербез, аһ бит, әһ бик, аһ бик тә хәтәр ул җәһәннәм. Менә Ниса сүрәсенең 115 нче аятендә Аллаһ Тәгалә шундый сүзләр әйтә. Һәм инде бу аять Ислам гакыйдәсендә, Ислам акыйдәсендә иң әһәмиятле хөкемнәрдән санала. Аятьнең мәгънәсенә игътибар итсәк, Аллаһ Раббыбыз аятьтә иярү асылын төгәл итеп аңлата. Беренчедән иярү Аллаһы Тәгаләнең Китабына булырга тиешле, икенчедән иярү, ул да инде Аллаһның Расүле Мөхәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләмгә тиешле һәм әһәмиятлесе. Һәм инде Дини гакыйдәбез, карашларыбыз әһле-сөннәт һәм җәмәгать мөселманнарына, ягъни, ягъни иң әүвәл сәхабәләргә, аннан соң табигыйннәргә, аннары имам Абу Ханифә, имам Абу Мансур Матуриди, имам Мухәммәд, Аллаһ аларны үз рәхмәтеннән аермаса иде, кебек танылган галимнәребезгә туры килергә тиеш. Һәм пигамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләмнең сәхабәсе Ирбад бин Сария, Аллаһ аннан разый булсын, риваять иткән, Беркөнне Аллаһның илчесе, пигамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм безне бик нык вәгазьләде. Аны тыңлаганда күңелләребез тетрәнде һәм күзләребездән яшьләр акты. Без, Син безнең Белән саубуллашасың кебек, и Аллаһның илчесе, безгә васыять-киңәшләреңне бир, биреп калдыр, дидек. Һәм пигамбәребез Мөхәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм болай диде, Аллаһтан чын курку белән куркыгыз. Аллаһтан чын курку белән куркыгыз, сезнең өчен куелган, ягъни мөселман патшаларына, әмирләргә, голәмәләргә, мөфтигә һәм казыйларга итәгатьле булыгыз, дип васыять итәм. Хәтта сезнең өчен патша буларак бер мескен хәбәш колы, Эфиопиянең кара тәнле колы, куелса да, аңа иктәгатьле булыгыз. Дөреслектә, кем миннән соң яши, ул күп низаглар, ихтилафлар күрер. Һәм шул ук вакытта туры килгән кешегә минем сөннәтемә һәм туры халифәләрнең, сәхабәләремнең сөннәтенә ябышу тиеш булыр. Шушы сөннәткә тешләрегез белән ябышыгыз һәм бидагать гамәлләрдән ерак булыгыз, чөнки бидагатьләр адашу ул. Һәм инде әгәр Хизбут-Тәхрирнең юлына карасак, алар югарыда әйтелгән аятькә, хадискә тулысынча хилафлык китерә. Чөнки иярү мәсьәләсендә мәзһәбкә карамыйлар һәм дини динне әһлесөннәт һәм җәмәгать аңлаганча аңламыйлар. Хөрмәтле сәләфләр, сәләфләребез, беренче гасыр галимнәре, танылган мөхәддисләр әсәрләрендә игътибар ит әсәрләренә игътибар итмичә, динне үз белдекләре белән аңлыйлар. Алар сахих, дөрес хадисләрне шикле дип, шәргый чыганакларны кабул итмиләр. Һәм инде хизбет-тәхрирләр халифәлек тезергә омтыла, бу ашкыну-наданлыктан килеп чыга. Алар фикеренчә, халифлек булмаганда, шәригатьнең шактый өлеше тормышта үтәлмәсә дә ярый, моңа рөхсәт барлыгын искәртәләр. Шуңа күрә аларның ирләре җәмәгать белән намаз укымый. Алар тәмәке тартырга, җенси мөнәсәбәт, якынлык турында фильмнар карарга, ул харам гамәлләрдән санала, рөхсәт итәләр, ди. Һәм инде хатыннарына кысан тар гаурәтләре күренеп торган киемнәр киеп йөрергә рөхсәт итәләр. Һәм инде, мөхтәрәм җәмәгать, данлыклы галимнәребез халифәлек мәсьәләсе турында Ислам дәүләтен иң әүвәл күңелдә, калебтә торгызырга кирәк. Калебтә торгызга торгызылган ислам дәүләте җирдә дә торгызылачак. Дип әйткән. Нинди тирән мәгънәле сүзләр. Чыннан да, хизбиләргә карасак, аларның ислам дәүләте телдә генә, калебләрендә исә ислам дәүләте юк. Шулай ук хизбиләр иман шартларының кайбер өлешләренә дә каршы килә. Алар кабер газабын инкяр итәләр, аңа ышанмыйлар. Кабер газабы хакында хадисләрне бер сәхабә генә риваять иткән дип әйтәләр. Шуңа күрә андый хадисләрдә ялган сүз, уйдырмалар, өстәмә сүзләр булырга мөмкин, диләр. Имам Бохари җыентыгындагы шактый хадисләрне кабул итмиләр. Аны кабул итмәүләре бер хәл, хәтта Коръән аятьләренә дә шикләнеп карыйлар. Мисал өчен, Коръәндә болай диеп әйтелгән, Мөэмин сүрәсенең 46 нчы аятендә, Алар, ди, кяферләр, монафикълар, каберләрендә кыямәткә хәтле иртә-кич ут газабында, газабына дучар булыр. Фиргавенгә һәм аның токымына Җазаның иң хәтерен, хәтәрен бирегез, дип Аллаһ фәрештәләргә әмер бирер. Һәм Ибн Кәсир, Ибн Җәрир, Мөҗаһид, Зәйд бин әс-Сәлам, аларга Аллаһның мәрхәмәте булсын, кебек мәшһүр мөфәссирләр бу аять кабер газабы хаккында дип әйткәннәр. Һәм хизбиләр исә, хизбут-тахрирлар, бу аятьнең төп асыл мәгънәсен бозып икенче мәгънәгә әйләндерә. Һәм инде кабер, кабер газабы турында сахих, дөрес хадисләр дә бик күп. Мәсәлән, имам Бухари җыентыгында Гайшәдән, Аллаһ разый булсын анардан, риваять ителә. Бервакыт Гайшә Янына бер яһүди хатын килеп, аңа болай дип әйткән, Аллаһ сине кабер газабыннан сакласын! Шуннан соң Гайшә бу хакта, ягъни кабер газабы турында, Расүлаллаһтан сораган һәм пигамбәребез Мөхәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм яһүди хатынының сүзен раслап, хәтта үзе дә кабер газабыннан Аллаһка сыенган. Дип менә риваять ителә. Һәм инде икенче бер бу риваять ителә имам Бухари хадис җыентыгында. Һәм инде икенче бер хадисләр хадисләрдә әйтелгәнчә, үлгән кешеләрнең тәннәре каберләргә җирләнгәч, җаннар үзләреннән тәннәре янына кабат җиргә әйләнеп кайта. Шуннан соң җан янына Мөнкир белән Нәкир исемле ике фәрештә килә. Алар мәеткә торып утырырга куша һәм, Раббың кем, динең нинди дин, дин дип сорыйлар һәм пәйгамбәрең кем дип, дигәч, дигән өч сорау бирәләр. Һәм иманлы кеше шушы сорауларга дөрес җавап бирә, ә имансызлар бөтенләй җавап бирә алмый. Моннан соң мәрхүмнәр нинди җавап бирүләренә һәм гомерләренә буена нинди гамәлләр кылуларына карап, сәвапларга ирешә башлый яисә җәзаларга дучар була. Кабер газабы турында башка бер хадиста болай диеп әйтелгән, Кабер ул буш дөнья түгел, ди. Кабер ул буш дөнья түгел, иманлы бәндә өчен ул җәннәт бакчаларыннан бер бакча. Имансыз кеше өчен җәһәннәп җәһәннәм чокырларыннан бер чокыр булачак. Һәм инде шулай ук Хизбут-Тахрирлар Мәсих Дәҗҗалнең килүен инкяр итәләр. Мәсих белән Дәҗҗалнең килүен инкяр итәләр. Мәсих Дәҗҗал хаккындагы риваятьләрне кабул итмиләр. Дәҗҗалнең барлыкка килүе Кыямәт көннең көненең иң зур уң билгеләренең берсе булып санала. Аның барлыкка килүе кешелек өчен бөек сынау булачак. Коткы һәм фетнә чыгарачак. Дәҗҗал гадәттән тыш көчкә ия кеше булачак һәм үзен илаһ дип белдерәчәк. Һәм хадисләрнең берсендә бу хакта болай дип әйтелгән, Адәм барлыкка китерелгәннән бирле җир йөзендә Дәҗҗал кебек башка коткы булмаган, ди. Әйе. Һәм инде шулай ук хизбиләр, ягъни хизбет-тахрирлар Гайсә галәйһиссәламнең кабат килүенә ышанмыйлар. Әйе, кабат килүенә ышанмыйлар. Пигамбәребез Мөхәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләмнең хадисләрендә әйтелгәнчә, Дәҗҗалнең җирдә булырга тиешле вакыты төгәлләнгәннән соң, Аллаһ аны һәлак итү өчен җиргә Гайсә галәйһиссәламне төшерәчәк. Гайсә галәйһиссәлам җиргә иңгәннән соң, Бәйтел-Мәкъдискә, Иерусалимгә, ягъни юнәлеп, Дәҗҗалне әзерли башлыячак, куып җиткәч, аны Бәб-Лут, Сириядәге тау тирәсендә үтерәчәк, ди. Һәм мөселманнар Гайсә җиңеп, юк итәчәк, һәм хизбиләр мона ышанмыйлар. Һәм инде вакыт Әз генә тагын бер биш минутыгызны алыйм. Менә бу инде шурада язылган вәгазь булып тора. Күптән түгел нигә барган идем? Германиягә барып кайттым. Андагы хәлне сөйләп китим. Кызык бит инде, кем, кемнеңдер мөмкинчелеге бар барып кайтырга, кемнеңдер мөмкинчелеге юк барып кайтырга, кемдер телевизордан гына карый инде. Менә Дүрт көнме ниме булдым, бер алты немеч күрдем. Калганнары араблар, төрекләр, урыслар һәм бер татар хатынын очраттым шунда. Әйе, менә сөйләшеп барырга була урыс телендә дә, төрек телендә дә, араб телен белсәң, немеч теле кирәк тә түгел. Менә Висбаден исемле бер шәһәр бар, 200 мең лек 200 меңлек ни шәһәр инде. 200 мең кеше яши. Ун мәчет бар менә шушы 200 меңлек кешелек шәһәрдә ун мәчет, хәләл рестораннары, хәләл кафелары, бөтенесе бар. Хатын-кызлар урамнар буе нидән йөриләр, теге җаулыклардан, никаблардан йөриләр капланып, бер кеше әйләнеп тә карамый. Теге бездә бит бар бит инде берәр хатын-кыз теге җаулыктан нидән теге үтеп Татарстанда бик түгел дә, менә менә теге Татарстаннан чыгып нитсәң инде менә хатын белән шулай үзем теге туган илләргә кайтканда Пенза өлкәсенә урам буе менә хатын белән узасың, бөтенесе шулай әйләнеп карыйлар, нәрсә микән, кем дип. Әй, менә анда андый хәлне күрмәдем мин. Бик теге җәмгыяте бик Ачык йөзлеләр бөтенесе һәм инде шундый бик яхшы сыйфатларын күрдем. Анда эш буенча барган идек. Ниләрне, предприятиеләр, производстволарны карарга. Һәм анда менә халыгы шундый, сорыйсың, менә бер конвейерда басканнар кешеләр инде. Менә берсеннән сора, икенчесе нәрсә эшли, ди. Ул әйтә, белмим, ди. Я занимаюсь другой задачей, ди, у меня поставлена. Я свою работу выполняю, то, что он делает, меня не касается, ди. Мин ди аны белмим, ди, ул миңа кирәкми, үзеннән сорагыз, ди. Татарча әйткәндә. Әйе, ул менә бер производствода гына түгел, башка мәсьәлә тагын бер специалист белән сөйләшкән идек. Ул теге продукция турында Теге бөтен составларын, бөтен маркировкаларын, ниләрен, бөтен әйберен белә, ничек ясалганын белә. Хак турында сорыйсын, хак турында белмим дим инде. Мин аның белән ди шөгыльләнмим бит ди. Аны белән шөгыльләнүче кешеләр бар, алардан сорагыз ди. Башка бер кибеткә бардым, анда шулай ук бер отделда кеше басып тора. Мин ди белмим ул ни буенча ди, табыгыз кешесен ди, үзеннән сорагыз. Менә И башка җирдә дә менә шулай халык белән сөйләшәсен, теге безнеңчә әйткәндә, алар менә шулай яши, теге әйтәбез бит инде теге. Менә каршында ниндидер эше бар, ул шуны күреп, шул эшне төгәл итеп, җиренә җиткереп эшләргә тырыша. Бездә, җегетләр, менә берәр каян инде теге КАМАЗдагы эшли торган берәр кешедән сорасаң, челный бройлерда ничек тавык чалына? Хәләлме, юкмы дип, әйме? Беләме, белмиме, нәрсә әйтә башлый, да какой там хәләл дип. Әй, анда ансы, монысы, тегесе. И безнең халыкта бит инде хикмәт без мөселман арасында да шул таралган бит инде. Менә бит бер вәгазьдә сөйләгән идек бит, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вә сәлләм ничек әйткән? Әйткән, гайбәт нәрсә ул? Үзең эшләми торган әйбер турында сөйләсәң ди, һәм ялган нәрсә ул? Менә үзең эшләми торган, үзең эшли торган, үзеңә кагыла торган әйбер турында сөйлисен икан, дөрес хак сүз, сөйли аласың, хакың бар. Үзең эшләми торган, үзеңә кагылмый торган әйбер турында сөйли башласаң, ул гайбәт һәм ялган сүзгә керә. Әйе. Һәм карагыз, менә Германиягә барып ислам күрдем, дип әйтәләр бит, менә ничек бер төрек ниеннән җибәргәннәр бер төрекне укырга менә шул Европага. Мөселманнарны күрмәдем ди, исламны күрдем ди. Әйтә. Әйе, әм монда барып мөселманнарны да күрдем, исламиятне дә күрдем. Менә җәмгыятьтән, халыктан үзеннән тора бөтен әйбер. Менә ничек әйтәбез бит, менә ансы начар, монсы начар дип теге сүгергә яратабыз бит. Бездә бит инде бер җегет белән сөйләшкән иктек монда. Бездә бит ди монда ди каждый суслик агроном. Әйе, каждый муфти, Шулай бит, каждый имам, каждый милица, каждый медик, менә теге кемгә сорама, бөтенесе белә, нинди болезньне ничек теге шифаландырырга. Әйе, каждый политик. Әйе, әмма анда җәмгыять менә шундый кагыйдә буенча яши, анда һәрбер кеше үзенең эше белән шөгыльләнә һәм җиренә җиткереп эшләргә тырыша. Әйе, менә бу да бит инде безнең шәригатебездән килгән бер әйбер, бер вазифа безнең өстебездә тора. Һәм шуңа күрә, иншалла, иң беренчеләп үземә дә менә шул үрнәкне күреп өндимен үземне, менә үз эшең, үз эшемне теге яхшы итеп эшләргә, башка кешеләрнең эшләренә кысылмыйча йөрергә. Һәм сезгә дә менә шулай ук Менә күргәнемне сөйлимен, аңлаттым һәм үзегезгә бер колак салыгыз менә шушы сүзгә, үзегезнең эшегезне әйбәтләп эшләп, җиренә җиткереп, тырышып эшләгез, әмма теге башка кешенең беләсезме, белмисезме, тыгылып йөремәгез, ялганнан һәм гайбәттән сакланырсыз, иншалла. ألا إن الأحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون سميع الدعاء دعاء.